Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslüman kardeşler. Bugün sizlerle bir sözümüz bolar Allah birsa kilke turunda. Kilü turunda. Allah birsa. Ne için degende bizning indi hazır zamanalar pek kızık. Yine şulay bir kilkeli zamanalar. Менә bu 90-нчы еллардан соң телевидениеда, радиода да шулай ук, эстрадада да шулай ук килдерүче кешеләр күбәеп китте. Бик күп теге юмористик, сатирик тапшырулар барлыкка килә башлады. Кешенең шушы күңелен күтәрер өчен һәрбер газетта анекдотлар чыга башлады, шулай бит инде. Һәм инде шушы бүгенге көндә кеше хайран гына шулай бит килеп яши. Килеп яши ул сәбәп белән булса да, сәбәбе булмаса да. Инде сәбәп булмаса, ул сәбәпне үзе чыгарырга тырыша, уйлап чыгарырга тырыша. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, динебез моңа ничек карый икән, шуның турында әзрәк сөйләшеп китик әле. Шушы килке турында. Инде Фақих радиллаһу анһудан килгән хадистә булай дип әйтелә. Суфиян ибн Гуяйнадан радиллаһу анһу килә бу хадис. Айса алейһиссалам үзенең ярдәмчеләренә хаварiyun дип атала инде ул. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлламның ярдәмчеләре, якын кешеләре сахабилар була. Инде Айса алейһиссаламныкы хаварiyun дип атала. Апостолы. Урысча әйтеп әйтсәк шулай бит инде. Ул аларга булай дип мөрәҗәгать итә. И җирнең тызы ди. Бызык гамәл кылмагыз ди. Җир тызы дигәннән соң соль земли. Сез ди җирдә йөрүче тызлар ди. Аларга әйтә. Чөнки галимнәр, сахабилар, хаварiyunнар нинди генә гыйлемле кеше булса, аларны тоз белән чагыштыралар. Ни өчен алай? Чөнки ди сез менә шушы сез бузыклык кылмагыз иң мөһиме ди. Бер нәрсә бузылса, аны тоз белән төзәтеп була ди. Тоз сибәсен икән, ул төзәлә шулай бит. Әлек гел тоз белән эш итәләр иде. Хәзер холодильник бар. Әлек бөтен нәрсәгә тоз бара иде. Ит бузылмасын өчен аны тозлап куялар иде. Шулай бит. Бер нәрсә бузылмасын өчен тозлы суга салалар. Шулай бит инде. Рассол, мәсәлән, рассольник бик файдалы дип сөйлиләр яңа ел бәйрәмнәреннән соң. Шулай бит инде. Шулай ук югыш елларны печәнгә дә тоз сибә торган булганнар. Теге печән черемәсен дип шушы кызып ятып инде. Шуңа күрә тоз белән күп кенә бузылган әйберне яки саклап каласа әйберне менә шулай сакларга була. Әгәр дә ди тоз бузылса ди, инде бер әйберне рәтсәтеп булмаячак ди. Тозның үзен, тоз үзе бузылса, шулай бит сатып булмаячак ди. Менә шуңа күрә дә җәмгыятьтә халыкның бузылуы куркыныч түгел. Җәмгыятьтә галимнәрнең бузылуы куркыныч. Элитаның, интеллигенцияның бузылуы куркыныч. Халыкның бузылуы куркыныч түгел. Халыкны төзәтергә була кыска гына вакыт эчендә. 5 ел эчендә күп дигәндә халыкны төзәтергә була. Билгеле бер фарман, закон чыгарасың да, шулай бит төзәтергә була. Ләкин интеллигенция бузылса, галимнәр бузылса, моны берничек тә төзәтеп булмый. Менә бүгенге көндә дә мөхтәрәм кардәшләр, бузык килә интеллигенцияның үзеннән, галимнәрнең үзләреннән. Халык арасыннан чыккан әйбер түгел алар. Педофилиядә, гомосексуализмда һәм башка шундый әйберләрдә ул бузыклыктан чыга торган әйберләр. Интеллигенция арасыннан чыга торган әйберләр. Менә шуңа күрә дә билгеле бер катлам халык ул бузылмыйча сакланып калырга тиеш ди. Шуннан соң инде ул мөрәҗәгать итә минем ярдә үзенең ярдәмчеләренә ди, сахабиләрем ди. Гыйлем биргән өчен ди, акча алмагыз ди. Ягъни гыйлемне акчага бирмәгез ди. Минем кебек алыгыз ди. Ягъни бүләк итеп бирсәләр. Ләкин бәя куймагыз гыйлем өчен. Шуннан да кай вакытта без күрергә мөмкин без ниндидер галимнәрнең бәя куюларын. Гыйлемнәре өчен. Бүгенге көндә андый муллалар да бар. Шулай бит дини белем, гыйлем өчен бәя куеп, бәя генә түгел. Мөхтәрәм кардәшләр, ул зур бәя. 30, 40, 50 мең анда билетлар сатыла.
Шулай бит кайбер муллаларның чыгышларына дип әйтгәндә, мен белмим кай икән Васил абай. Мен белмим, мен шәһәр кырыенда яшим. Мин ишеткәнем генә бар. Кемнәр икәнен белмим мин аларның, кая икәнен белмим мин аның шулай бит. Шуңа күрә мин ишеткәнем генә бар андый нәрсәне. Ә инде әгәр уйлап карасак, мәҗлесләргә бәя куюда шул бер хөкемдә йөри. Чөнки әгәр син мәҗлескә бәя куясың икән, шулай бит син битендә Коръән укырга гына түгел, гыйлем дә бирергә дип барасың. Ләкин мәҗлескә бәя куйсаң, димәк син гыйлемне саткан булып чыгасың. Килеп кешегә менә фәлән бәя, фәлән бәя бирмәсә, димәк килмисеңме? Димәк гыйлем булмыймы анда? Менә шуңа күрә мөхтәрәм кардәшләр, бу бик тә хәтәр әйбер шушы. Бик тә хәтәр әйбер. Шулай ук инде мөхтәрәм кардәшләр дәвам итеп әйтә, сак булыгыз наданлыктан ди һәм көлүдән ди. Һәм көлүдән сак булыгыз ди. Чөнки наданлыкның бер сәбәбе ул менә шушы сәбәпсез көлү ди. Сәбәпсез көлү. Юк бардан көлеп йөрү, сәбәпсезгә көлеп йөрү ди. Һәм икенчесе ди, наданлыкның бер әйбере ди, шулай бит инде. Ул да булса таң атканнан соң йоклау ди. Менә бу ике әйбер наданлыктан килә ди. Сәбәпсез көлү һәм таң атканнан соң йоклау. Бүгенге көндә буларның икесе дә бар. Шулай бит кеше арасында, халык арасында. Шуңа күрә бүгенге көндә фитра, ягъни кешенең табигый халаты югалган. Кеше көлә сәбәпсезгә. Сәбәпсезгә ул кай вакытта үзенә сәбәп таба, кай вакытта шыркылдап җибәрә. Әле менә бүген генә муллалар төркемендә, безнең муллалар төркеме бар инде. Бер шундый анекдот җибәргәннәр. Анекдотта язылган. Иранда Абу Габбас дигән кеше мин ди Украинага барып кайтам дип хатынына әйткәндә чыгып киткән ди. Ул самолетны ди бәреп төшерделәр ди хәзер. Нәрсә белән? Ракета белән шулай бит инде. Хәзер Абу Габбас Украинага бармаган, икенче хатыны янында ята ди. Игә кайтырга куркып ди. Чөнки бит инде хатынына әйткән шулай бит. Хәзер ул Украинага киттем дип, ул бит үләргә тиеш. Шулай бит. Ул икенче хатыны янында хәзер кайтса ничәргә белми бу. Нәрсә дип аңлатырга белми шулай бит. Шуңа күрә икенче хатыны янында куркып ята икән. Шунда анекдот җибәрделәр. Мин инде башта килдем, инде рәхәтләнеп шулай бит. Бер караганда шулай бит. Насың уйлап куйдым. Бу бит инде кешенең үлеме трагедия. Шушы трагедияда да анекдот чыгаралар. Ягъни ул бер тәклеке түгел, менә син туганнарына сөйләп кара әле шушы анекдотны. Үлгән кешенең туганнарына. Нәрсә дип әйтерләр икән алар сиңа? Шуннан да анекдот чыгаралар, шулай бит инде. Монда теге мин әйтмим инде, ул начармы, яхшымы шулай бит, сез үзегез хәл итегез. Ләкин минем күзлектән чыгып караганда, ул бераз монда әдәп дигән нәрсә кирәк. Бөтен нәрсәдән дә килеп булмый шулай бит. Кедергән ниндидер бер сәбәп кирәк. Бу очракта кешенең үлемен ниндидер комедияга шулай бит калдырып куялар. Кай вакытта дин турында да шундый анекдотлар чыгаралар шулай бит. Һәм шуның белән килдерәләр шулай бит. Теге артистлар турында бар бит. Бер артистны тамукка керткәннәр, аның соң җәннәткә керткәннәр. Кая барасың дигәчтен, җәннәттә әйбәт инде ди, но тегендә танышлар күбрәк ди. Шуның шикелле, ул менә бу теге анекдот аның, шулай бит инде ул килкесе килке. Ләкин мөхтәрәм кардәшләр, һәрбер нәрсәнең үзенең дә булырга тиеш шулай бит әдәбе. Җәннәттә алай җәһәннәмдә сайлап йөри торган урын түгел шулай. Җәһәннәм ул карта уйнап утыра торган, аракы эчә торган кызлар белән утыра торган урын түгел ул. Җәһәннәм. Ләкин бер дини анекдотның нигезе бар. Инде дә булса шулай бит. Беләсез инсан ишеткәнегез бар. Кыямәт көнендә якын килә бит кояш җир йөзенә. Һәм бөтен кеше тирелеп үз тиренә батачак. Кемгәдер тир булачак тубыктан, кемгәдер тездән, кемгәдер билдән. Бер заман күрәләр мәзинне, азан әйтүче, муеннан баткан үлеккә, тиренә. Моннан сорыйлар: "Син бит азан әйтә идең, гел мәчеттә утыра идең, нишләп шулай баттың соң?" дигәчтен, ул әйтә: "Минем хәлем әйбәт әле, ди, мин мулланың иң башына басып торам", ди. Менә моның нигезе бар, шулай бит инде. Бу анекдотның.
Бу анекдотның негезе бар, шулай булырга мөмкин ул кыямәт көнендә ансы. Монда теге конструктивный тәнкыйть дип әйтгәндә ул нормаль күренеш. Шулай булырга мөмкин. Чөнки бу тоз бузылса, халыкны үзгәртә торган кешеләр бузылса, алар иң күп үзләре дә җәза күрүче булачаклар, мөхтәрәм кардәшләр. Шуңа күрә һәрбер нәрсәдә әлбәттә ислам дине ул уен көлкене тыймый, ләкин уен көлке булырга тиеш, урынлы шулай бит. Менә шулай мөхтәрәм кардәшләр, һәрбер нәрсәнең дә үзенең булырга тиеш, әлбәттә сәбәбе, нигезе матур итеп ул көлкегә бер әйләндерелсә, хикмәт белән әйтик, Каюм Насри вакыйгалары, шулай бит Хуҗа Насретдинныкы, менә аларны барысын да инде без хикмәт белән үзебезгә тормышыбызга дәрес итеп ала алабыз. Әмма әгәр дә инде ул бармак селкетү булса, Comedy Club'тагы кебек шулай бит. Әгәр дә инде ул сәбәпсез булса, билдән түбән булса, бу очракта бу сәбәпсез көлү була. Һәм шушы сәбәпсез көлү ул үз чиратында, мөхтәрәм кардәшләр, зыянга китерәчәк, наданлыкка китерәчәк. Инде шулай ук икенче бер хадистә әйтелә, Хизр алейһиссалам Муса алейһиссаламның янына киткән вакытта, Муса алейһиссалам аңа әйтте, миңа берәр киңәш насихат бир әле диде. Хизр алейһиссалам әйтте, и Муса ди, син дә кешеләргә зыян китерүдән курык ди, максатсыз җир йөзендә йөрмә ди, һәм гаҗәпләнмәгән килеш көлмә ди. Гаҗәпләнмәгән килеш, ягъни берәр инде әйбер сәбәп булмаса, көлмә ди. Шулай бит инде. Шулай ук әйтә, гынах кылучыларның гынахларына гаҗәпләнмә ди, шаккатма ди. Бу инде силәп йөрмә дигән сүз. Аның шундый бер сәбәбе бар. Һәм үзеңнең гынахларыңа йола ди. Менә мөхтәрәм кардәшләр, бүгенге көндә дә уйлап карасак, бүгенге көндә кеше башка кешегә зыян китерү турында уйлыймы? Менә әле генә төзелеш турында сөйләп утырдык. Әле генә сорау бирделәр төзелеш турында. Менә саласың фундамент. Фундамент салганда, мәсәлән, анда бетонны салып бетермәскә буламы? Яки юл саласың, щебеньне әзрәк салырга буламы? Асфальтны әзрәк салырга буламы? Булай да тора бит инде ул, шулай бит. Булай да тора ул. Ләкин Хизр алейһиссалам әйтә, кешегә зыян китерү турында уйлама ди. Берәр кешегә зыян килергә мөмкин икән синең гамәлләреңнән, шундук тыел. Гел уйлап йөр, кешегә зыян килмәсен дип ди. Хәтта үзеңә зыян килсә дә. Үзеңә зыян килсә дә, кешегә зыян килмәсен. Максатсыз йөрмә ди. Бүгенге көндә максатсыз йөрүчеләр бик күп. Урамда карасаң, кешеләр йөгереп йөриләр. Бабайлар скандинавский ходьба әбиләр. Шулай бит. Аларның максатлары бармы? Аларның максатлары юк. Максатсыз йөргәнгә күрә шулай бит, тормышның да мәгънәсе юк. Әгәр дә фитнес-центрларга карасаң, анда күпме кеше энергия калдыра, шулай бит. Ул максатсыз бит ул. Күпме йөгерәләр анда, күпме кыйналалар анда, шулай бит. Мин аңлыйм, шәһәр тормышында хәрәкәт юк, безгә хәрәкәт җитми. Анда йөрергә мәҗбүрсең, шулай бит инде. Ләкин син тырыш, хәрәкәтеңгә максат бирергә. Мәсәлән, саулык икенче әйбер. Аны икесендә атарга була ничек итеп? Мәсәлән, скандинавский ходьба аласың таягыңны, чыгып китәсең кварталда яшәгән достың янына. Хәлен белергә. Достыңның хәлен белү ул саваплы эш. Китәсең РКБга, больницага. Бер танышың авырып ята. Менә монда сәламәтлек тә була, монда хәрәкәт тә була, шулай бит. Монда максат барлыкка килә. Ягъни рухи максат, дини максат синең хәрәкәтеңгә барлыкка килә. Менә шуның өчен дә, мөхтәрәм кардәшләр, шушы инде элекеге вакытта безнең ата-бабалардан илләрдә аларда максатсыз әйбер булмаган. Ишек алдына чыккан, ишек алдын себергән, шулай бит инде. Әгәр дә ул басуга бара икән, еләк җыйган, печән чапкан, ягъни ниндидер максат булган. Аңлыйм, әлбәттә, бик яхшы аңлыйм, менә бу шәһәр җирендә җитми безгә хәрәкәт. Хәрәкәт җитмәсә, ул бик җиңел эшләнә. Киләсең, мәчетләр бар хәзер, шулай бит инде. Киләсең дә әйтәсең, сакчыгамы анда, имамгамы кар кирисе юкмы дигән. Кар кирисе юкмы дигән син аңа. Вот сиңа максат. Менә сиңа хәрәкәт, тирләп, пешеп, әйбәтләп, шулай бит инде. Тирләп чыгасың, шулай. Бу менә бу максат. Монда әле ул мәктәп кенә түгел, мәчет кенә түгел, ул булырга мөмкин, мәктәптә ул булырга мөмкин башка җирдә. Чөнки син барбер вакыт әрәм итәсең бер караганда. Шулай ук мәсәлән, үзеңнең урамыңны да керергә мөмкинсең.
Фитнес урынына әлбәттә син кемнеңдер капка төбен кирип китәргә мәҗбүр. Кемнеңдер юлын кирәргә мәҗбүр син, шулай бит инде. Ләкин сиңа монда беренчедән савап та була, икенчедән сиңа хәрәкәт тә була. Максатсыз йөрмәгез ди. Максатсыз. Һәм гаҗәпләнмичә көлмәгез ди. Әле генә без сөйләп әйткән шулай бит Хызыр галәйһиссәлам әйтә. Бу мөхтәрәм кардәшләр, гаҗәпләнмичә һәм сәбәпсез көлү бу инде үзенә күрә бер ахмаклык билгесе, депрессия билгесе бу, онытылырга теләүнең бер билгесе булып тора. Бу сәламәт күренеш түгел бу. Ахыр чиктә ул хәтта китерергә мөмкин ниндидер проблемаларыңа да синең. Мин берсендә мәҗлестә утырдым, бер мәҗлес инде, дини мәҗлес, ләкин мәйт ашы түгел ул. Анда килделәр ике кеше. Ике дәрәҗәле телевизордан гел күренә торган кеше, ирле хатынлы. Мин инде аларны карап торасың бит инде, алар теге чыгыш ясагандан иткәндә, алар бик теге матур чыгыш ясыйлар, сөйлиләр шулай бит инде. Хәзер бу ир кеше нишләргә белми бу. Бер заман телефоннарын чыгарды да, әллә инде анекдотлар укый башлады, пошлый. Әллә инде комментарийлар бирә башлады бу. Хатыны тиңәйтәйин, булды инде ди. Булды ди, бу тегене җинни мәҗлес булды. Ярар инде ди. Булды ди. Ягъни кеше әгәр дә гел уен килкегә тартылса, ул кайда утырганын үзенең оныта. Ул оныта үзенең шулай бит нәрсә сөйләгәнен, эшләгәнен оныта. Үзен тота белми башлый ул. Менә бу инде үзенә күрә бер проблемаларга китереп чыгарырга мөмкин. Һәм Аллаһ Тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Фәльядхаку калилан ва лиябку кафира. Күбрәк йолагыз, әзрәк көлегез ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Нәрсә өчен? Шулай бит ахиратны уйлап, киләчәгеңне уйлап, инде күбрәк йолагыз. Йолагыз дигән сүз ул кайгырып йолау түгел ул. Йолау бу икенче төрле йолау. Авыртудан йолау бар, шулай бит инде. Хәтта галимнәр тикшереп караганнар, авыртудан йолау белән кайгыдан йолауның йолаган вакытта күз яшьләренең составы икесенең ике төрле була икән. Сәер шундый, теге бер үк күз яшь чыкмый, составы төрле була икән. Шуңа күрә бар йолау, дини йолау дип әйтик инде. Менә бүгенге көндә безгә шушы дини йолау җитеп бетми. Көлү бар. Кай вакытта көлә-көлә йылыйбыз. Шулай бит, аның күз яше икенче төрле була составы, көлә-көлә йылаган. Менә безгә шушы дини йолаулар кай вакытта җитеп бетми, мөхтәрәм кардәшләр. Шулай ук инде Хасан әл-Басри әйтә, рахимахуллаһ, бик гаҗәп ди. Кеше ди, аның артында ут торган вакытта да көлә ди. Ягъни тамух тораның артында ди, ул һаман көлә ди. Шушы тамухны сизми, уйламый ди. Һәм бик гаҗәп ди. Кеше рәхәтләнеп күңел ачып яши ала ди, аның артында үлем торганда ди. Менә шушы кешенең бер гаҗәплелеге. Кай вакытта безне шайтан да шулай алдап кытыртып җибәрә. Көлегез, көлеп яшәгез дип, көлгән сайын, көлеп яшәгән сайын, менә шушы безнең ахират турында уйлау, гынахлар турында уйлау, үләчәгебез турында уйлау, булар кимеп китә, мөхтәрәм кардәшләр. Көлгән сайын булар кими. Һәм үз чиратында инде безнең борчу, алар турында борчу кайгыларыбыз бетеп китә. Ибн Габбас радиллаһу анһу да әйтә, әгәр дә берәр кеше ди, гынах кылып аннан соң көлсә ди, ул тамухка йылап керер ди. Гынах кылып та көлеп йөрсә, елмаеп йөрсә ди, шулай бит инде, ул ди тамухка йылап керер ди. Бу нәрсә дигән сүз? Бу мөхтәрәм кардәшләр, елмаерга, көләргә ярамый дигән сүз түгел. Әмма син үзең генә калган вакытта борчыла белергә тиеш гынахларыңа. Кайчанда булса синең менә шушы күңелеңгә гынахларыңның авырлыгы тулып борчылганың бармы? Йылаганың бармы? Бу бик җиңел әйбер түгел бу. Ләкин галимнәребез, безнең сахабаларыбыз, алар гел шуның турында борчылып йөргән булганнар. Хасан әл-Басри турында әйткәннәр, әгәр дә син аңа читтән карасаң, аның берәр кешесе үлгән кебек ди. Аның йөзенә гел кайгы чыккан булыр иде ди. Ләкин ул кайгы нәрсәдән? Кайгы менә шушы гынахлары турында, кыямәт турында уйлап. Шулай ук инде тагын галимнәр әйтәләр, күп кешеләр бу дөньяда көлерләр ди, ләкин ахиратта алар йыларлар ди. Бу дөньяда йылаган кешеләр ахиратта, җәннәттә көлерләр ди. Менә шундый мөхтәрәм кардәшләр, парадокс дип әйтик инде, шушы дөньяда. Дөньяда бик җиңел яшәгән кешеләр
рәхәтләнеп яшәгән кешеләр теге дөньяда җиңеллек, рәхәтлекне күрмәскә мөмкин. Әмма инде бу дөньяда авырлык күргән кешеләр теге дөньяда җиңеллек күрергә мөмкин. Мөселман булгачтан да ул инде җиңеллек килә дигән сүз түгел. Әле менә шулай дип сорау да бирделәр. Шушы кызым сорады ди. Кичкенә генә кыз бала ди. Нишләп тә Аллаһ Тәгалә кичкенә балаларның әтиләрен алып үтереп менә шулай сыный икән дип. Ничек җавап бирәсең балага? Шулай бит. Бала диндә намаз укый, яулык бәйләп йөри мәсәлән. Ничек җавап бирәсең бу очракта? Алар бит инде Аллаһ Тәгаләдән гел яхшылык күрергә телиләр. Һәм атеистлар да шулай ди. Алла бар икән, нишләп соң ул алайса шушы явызлык, начарлыкка юл куя ди. Янда явызлык, начарлыкка юл куела, мөхтәрәм кардәшләр, чөнки башка кешенең начарлыгын без күрмибез. Без шырык-шырык килеп яшибез, ләкин кешенең кайгысын, кешенең хәсрәтен шулай бит без күрмибез. Аның турында килеп кенә яки анекдот чыгарып кына инде сөйләргә булыр. Теге әйтәләр бит әле. Бер кеше әйтә, минем инде ди 3 көн ашаганым юк ди. Берәү әйтә. Аннан соң үземне мәҗбүр иттем ди. Аңладыгызмы? Ягъни бүгенге көндә шулай бит. Кеше уйлыйлар ашамый дип үз теләге белән. Аннан соң үземне мәҗбүр иттем ашарга ди. Шулай дип уйлыйлар кешеләр. Кеше ашамый икән, демәк аның инде ризыгы юк дигән фикер килми башыбызга. Менә бу тормышның шулай бит инде бары тик бер яклыгына күрүдән килә, мөхтәрәм кардәшләр. Инде иншаллаһ рус телендә сөйләп китәрбез. Аъузу биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами рассказываем о таком понятии, как смех. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, что улыбка брату по вере, мусульманину, это садака. То есть улыбаться у нас сунна. Но во многих хадисах видно, что смеяться нельзя. Что смеяться это плохо, что это неправильно и так далее. Есть такие хадисы. Как с друг другом эти хадисы, они стыкуются. Есть понятие улыбка. Да? Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, улыбался. Но пророк, саллаллаху алейхи вассалям, не смеялся. Было только несколько случаев, когда он смеялся, и люди видели его коренные зубы. То есть, открыв рот там, ха-ха-ха там и так далее. Это было только несколько случаев экстраординарных во время там ухода, войны и так далее. То есть, несколько случаев буквально. А так, в исламе не рекомендуется. То есть, смеяться, это, во-первых, неприлично, а во-вторых, дорогие друзья, как говорит пророк, саллаллаху алейхи вассалям, это ужесточает сердце. Сегодня вот многие жалуются от того, что сердца жестокие. И действительно, сердца жестокие. Жестокие и жесткие. Трудно добиться. Сейчас тяжело, например, нам заплакать. Очень тяжело. Потому что мы настолько уже стали толстокожими, эмоционально особенно, да? Поэтому нам уже тяжело самим заплакать, и нам тяжело сейчас верить тем, кто давит на жалость. Ну, этому причины много. И аферистов много, которые давят на жалость, да? И жены наши сейчас уже не могут нас слезами шантажировать. Они это умеют, да? У них, кстати, это как кнопка у них есть. Им заплакать ничего не стоит женщине, да? И перестать плакать то же самое, как выкл у женщины. Раньше мужчины тоже легко плакали. Плакали от чего? Когда Коран читали, когда на намаз вставали, когда думали о своих грехах и так далее. Но сейчас об этом не плачут. Потому что сердца стали жесткими и жестокими. Все это делает шайтан, чтобы человек не задумывался ни о грехах, ни о страданиях других людей. Соответственно, он все делает для того, чтобы мы много смеялись. Для этого постоянно придумываются разные программы, артистические, юмористические. И даже фильмы, комедии сейчас собирают многомиллионные, даже миллиардный бюджет. Чем какой-нибудь там, какая-нибудь мелодрама или какой-нибудь там, не знаю, биографическая какая-нибудь, да, картина. Комедии собирают миллионные, миллиардные состояния. Люди хотят смеяться, ходят, чтобы смеяться. Если это для них уже как наркотик, они во всем ищут сейчас причину посмеяться. Если, например, артист выступил, анекдот не рассказал, если люди не посмеялись, значит уже не удалась, так скажем, да,
не удалось у него шоу. Поэтому сейчас многие за честь считают даже корифеи, так скажем, эстрады, пошутить как-нибудь, желательно пошло. Потому что чем много человек смеется, рассмешить его потом сложнее и сложнее. Надо придумывать какие-то вещи. Если ты один раз пошло пошутил, значит следующая шутка должна быть еще пошлее, так скажем. И мы видим сегодня вот все эти вещи. И поэтому сердца, естественно, черствеют. Это одна из причин черствения сердца. Яхья ибн Буас, ради Аллаху анху, рассказывал, что 4 вещи не оставят верующего смеющимся и радующимся. То есть, если он думает о 4 этих вещах, он не может радоваться и смеяться. О чем? Первое – это печаль ахирата. Если он думает об ахирате, там смеяться, улыбаться места нет. Некоторые люди говорят, туда попадем, разберемся. Если бы люди понимали, что такое ахират, там уже никто бы так не смог сказать. Разобраться можно здесь. Тебя переводят, например, куда-нибудь в другую страну, ты говоришь, ладно, туда попаду, потом там разберемся. Да, там можно еще как-то разобраться. Попал, например, в Японию, языка не знаешь, ничего не знаешь, что ты можешь сделать? На пальцах хотя бы, да, объяснить, что ты Раша наша, да, хочу посол. И тебя хотя бы какого-нибудь посла предоставить, чтобы ты там сориентировался. Это ахират. Если ты в ахирате ничего не знаешь, ты вообще разобраться не сможешь. А если ты даже знаешь, тогда будешь переживать за свои грехи. Второе – занятие делами, требуемыми жизнью. Чем меньше забот у человека в жизни, тем больше он радуется и смеется. Действительно, вот раньше смеяться и радоваться особо так и времени-то не было. Человек постоянно был занят с утра до вечера. Постоянно чем-то занимается. Сегодня построили коробки бетонные, туда заселили людей, там работы нет. Ты пришел, что ты будешь делать? Ничего, делать нечего. Значит, надо себе уже какое-то развлечение находить. Либо смотреть, либо развлекать. Третье – печаль за грехи. Когда ты думаешь о грехах своих, то здесь смеяться и улыбаться уже причин нету. Вообще тебя должен охватывать мандраж. Ты должен дрожать, когда думаешь о своих грехах. Ты должен краснеть. Тебе должно быть стыдно перед Аллахом. Это нормальные чувства. Четвертое – это горести, проблемы, так скажем, в этой жизни. Они держат человека в тонусе. Поэтому человек, когда много страдает или много печали видит, этот человек, он более чуткий, чем тот, который живет в наслаждении и в развлечении. Обычно он бывает более чуткий к остальным. Обычно. У человека должно быть 5 горестей, говорится в другом риваяте. Первое – это печаль за прошлые грехи, так как он не знает, простились они или нет. Второе – он делал благодеяния, хорошие дела, но не знает, принятые они или не принятые, ты все равно должен переживать. Третье – он знает, как прошел его день, но не знает, как пройдет следующий. Четвертое – он знает, что у Аллаха есть 2 дома – рай и ад. И куда ты попадешь, ты не знаешь. Это уже заставляет тебя переживать. И пятое – поистине он не знает, доволен ли Аллах им или нет. Если у человека нет печали по этому поводу, по перечисленным, то будет печаль в ахирате. Первое – печаль за оставленное имущество. Человек в ахирате будет переживать, когда он будет умирать или умер, будет переживать, на кого я оставил свое имущество. Там это уже совсем ненужные переживания. Он думает, что сейчас главная его проблема заключается вот в этом. Сейчас. Как-то когда мы стояли в поле вечером с отцом, в общем, мы выехали, отец, я, еще 2 братьев, выехали в поле охранять картошку. Раньше колхозное поле охраняли, мы с отцом, так скажем, ему компанию составили. В поле охраняли, и в нас сзади врезается машина, которая приехала воровать картошку. Мы стояли без фар, мы же
выслеживаем, как бы, да, получается, этих воров. Этот вор тоже ехал без фар. И на полном ходу к нам сзади врезается. Машина катится, удар был сильный. Мы еще не остановились, машина катится. А мой отец, он всегда ходил в кепке. Постоянно вот у него кепка была. И от удара кепку сорвало. Мы еще катимся, да? Отец спрашивает, где моя кепка? Я говорю, вот понимаете, когда вот как с имуществом, да? В ахирате у тебя есть другие проблемы, чем беспокоиться об имуществе. Здесь только что нас врезались, да? Он беспокоится о своей кепке. Куда у него кепку? Ну, естественно, растерялся. Ну, естественно, то есть, понимаете, что вот приходит в голову самые первые переживания, да? Потом смотрим все целые, альхамдулилля, все хорошо. Кепка, нет, нашлась она, уж куда она? Мы же в машине сидим, она же не может вылететь из машины, да? Там же лежит где-то. Все, и кепку нашли, и все нормально. Все благополучно кончилось, Аллах ашкар. Второе, печаль за несвоевременное выполнение благодеяний. Человек должен переживать и переживает. Если он в этом мире не переживает, то он в ахирате будет переживать за то, что вовремя не мог сделать хорошие, благие дела. Третье, за что он переживает в ахирате, печаль за то, что не готовился получить довольство тех, кто обижен на него. Кто в этом мире не переживает, то в том мире будет переживать за это в ахирате. В этом мире у тебя беспокойство должно быть какое? Никому ли я не навредил? Никого ли я не обидел? Теперь каждый должен вспомнить у себя в прошлом. Может, кому-то что-то сказал. Ну, в прошлом это где-то час назад, да? Может, кому-то что-то сказал, кому-то что-то сделал. Не обидел ли он кого-нибудь? А в ахирате же за все это спросится. Поэтому, если ты в этом мире не будешь за это переживать, то там будешь переживать. Ну и, конечно же, встретишь Аллаха, и Он будет на тебя разгневан. Пока ты улыбался в этом мире и веселился, то Аллах Тааля на тебя гневался, потому что ты не беспокоился о своем ахирате. Также Суфьян ибн Мухаммад передал такой хадис: в судный день каждый глаз будет плакать. То есть все люди будут плакать в судный день. В этом мире не могли плакать, зато в судный день смогут плакать. Только 3 глаза не будут плакать. Точнее, 3 человека, 3 категории людей. Можно так понять, да, не будут плакать. Первое. Глаз, который плакал из-за боязни Аллаха в этом мире. Как мы можем сейчас плакать из-за боязни Аллаха? Это сейчас, не знаю. Я не видел таких людей, честно говоря. Я не видел. Ну, они, конечно же, перед другими публично не плачут, возможно. Но раньше были такие люди, действительно. Я не видел. Но есть выход. Включаешь «Титаник», да? И в конце уже, когда начинаешь плакать, вспоминаешь об Аллахе. И как будто ты боишься Аллаха. Да. Ну, вот только такой выход я вижу для современного человека, к сожалению. А вот так вспомнить об Аллахе и заплакать, это, дорогие друзья, к сожалению, для нас пока сложно. Надо очищаться. Второе, глаз, который закрывался от взора на запрещенные Аллахом вещи. Когда ты на харам не смотришь, когда ты отворачиваешься в этом мире, то в том мире, Аллах, иншаллах, ты не будешь плакать, а будешь радоваться. И глаз, который бодрствовал на пути Аллаха. По ночам вставал, намаз читал, молился, дуга делал. Да? То есть по ночам, ночи он посвящал добрым делам. Также Мухаммад ибн Абдуллах, рахимахуллах, сказал: кто оставит ненужный взгляд, тот достигнет богобоязненности. Вот сейчас очень интересные и очень полезные советы идут, дорогие друзья, подряд. Это как кредо можно для себя выписать, повесить где-нибудь. Кто оставит ненужный взгляд, тот достигнет богобоязненности. Значит, как достичь богобоязненности? У нас же вопросы есть, вот ответ. Кто оставит высокомерие, тот достигнет скромности. Скромность – это всегда украшение. Кто оставит ненужные слова, тот получит полезную мудрость. Кто много говорит, да, то тому сложно будет достичь мудрости. Кто оставит чрезмерное употребление пищи,
тот почувствует наслаждение от поклонения. Вот в чем причина, оказывается. Если тебе трудно намаз читать, любой там поклонение делать, надо поменьше есть. Когда будешь поменьше есть, ты начинаешь чувствовать наслаждение. Один раз вот было такое, я радовался булочке такой маленькой, заплакал даже. Почему? Ну, я как-то работал охранником в магазине, и там приносили хлеб, я ночью принимал хлеб, и оказывается, когда принимаешь хлеб, можно взять хлеб, то есть попросить, и тебе дадут бесплатно. Я не знал и не умел, и не брал оттуда хлеб как бы. И однажды, когда уже вечером, однажды, мне дали хлеб сами, маленькую булочку дали. Я был голодный, хотел есть, и начал есть, и само собой как-то заплакал. Как-то так получилось, так скажем. Это, конечно же, бывает редко в нашей жизни такие вещи, но бывает, альхамдулилля. Поэтому, когда ты мало ешь, чувства обостряются. Ты становишься очень трогательным, так скажем, да, и уже чувства у тебя обостряются. Вот это очень тоже интересный момент, дорогие друзья. Потому что чрезмерная еда сейчас в современном мире тоже может притупить наши чувства. Кто оставит смех, тот будет удостоен блага. Кто оставит шутки, тот получит украшение. Ну, и уместные всякие шутки, да? Кто оставит соблазн к своему богатству, тот достигнет любви, а также его полюбят люди. Если у него оставить на соблазн к богатству, стремление к богатству. Потому что этот человек станет простым, открытым, и к нему будут стремиться, он будет любить, и его будут любить. Кто оставит проверку, то есть не будет проверять других людей, не искать их ошибки, тот сможет исправить свои ошибки. Потому что появится свободное время на себя. Кто оставит размышления о качествах Аллаха, тот освободится от сомнений и лицемерия. Вот сейчас у нас тоже эта проблема есть в нашем обществе. Думают о качествах Аллаха. Больше проблем нет у людей. Над собой никто уже не работает из мусульман. Все, что говорят, это качество Аллаха, сифат. Как, что, где и так далее. И постоянно уже возникает у нас сомнение. Сами запутываемся. Иногда встаем, думаем, может я кафир там и так далее. Сомнения насчет своего имана, веры появляются. Это как раз васваса и ненужные размышления, которые путают нас. Вот, пожалуйста, советы на все случаи жизни. Пожалуйста, ты достигнешь успеха и в этой жизни, и в ахирате. Очень простые советы. Дальше даже можно не переживать и на другое что-то не смотреть. Вот таким образом, дорогие друзья, иншаллах, пусть Аллах Тааля даст нам мягкое сердце, пусть Аллах Тааля даст нам глаза, которые могут плакать. Не просто, да, от того, что жена ударила сковородкой, а еще и потому, что ты думаешь о своих грехах, переживаешь о своем месте в ахирате. И, конечно же, пусть Аллах Тааля даст нам действительно мудрость различать хорошее от плохого и то, что нас портит, от того, что нас украшает. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.